Сәлем, достар! Мин Голия Гермиона Гранжер. Һәм мин кабат Казан зоопаркында. Ләкин бүген тылсым тагымны өйдә онытып калдырган. Шуңа да әфсәр көтмәгез. Карагыз әле, күпмедә алтын балык бар. Бәлки алар миңа булышар. Сәлем. Алтын балык, әйт әле, син теләкләреңне үти беләсеңме? Миңа тылсым тагымны китерче. Рәхмәт сиңа. Булай булгач, бүген мин сезгә шушы алтын балыклар турында сөйләрмен. Әлеге балыкларның исеме Колибрис. Аларны Лабидохромис yellow дип тә йөртәләр. Әлбәттә, бу балыклар алтын түгел, бар итеп сары төстә. Аларның ак, зәңгәр су яки каташ төстәгеләре дә очрый. Ә менә сарылары иң киң таралган. Алар шундый матур. Arresta momentum. Арка канатлары узынча, кара сызык сызылып китә. Финита. Зурлыклары әллә ни зур түгел, 10 сантиметр шамасы. Минем кул чыгы кадәр. Шуңа да аларны дөньядагы иң кечкенә кош хөрмәтенә калибр дип атаганнар. Колибрис цихлидасы Африкадагы Малави күлендә яши. Әлеге балыклар ташлы, кыялы урыннарны ярата. Алар яшәгән аквариумга ташлар куярга кирәк. Колибрис цихлидасының үрчү бик кызыклы. Әни балык уылдык чәчәдә шундук аларны авызына җыя. Уылдык кечкенә балыкка әйләнгәнче авызыннан чыгармый. Шул рәвешле әни балык 25-40 көн йөри. Бу вакытта әни балык ашый да алмый. Әни балыкларның зурлыгы 2-3 мм артмый. Ягъни алар якынча бер кара бодай бөртеге кадәр генә. Кечкенә балыкларны күп ашатырга кирәк. Ә менә зур балыкларны артык күп ашатырга ярамый. Алар ашаган ризыкның яртысы диярлек үсемлекләрдән торырга тиеш. Бу балыклар усал түгел. Үзләре зурлыгындагы башка төр балыклар белән дә яши алалар. Гомер озынлыклары якынча 10 ел. Колибрис цихлидасы турында бүгенгә шуның белән беткән түз. Сонырыз. Сау бул. Күрешкәнгә кадәр.